Үлемсез шағир, қайнар йөрәкле солдат. Шағир фронтовик Фатих Кәримнең тууына 115 ел тулды. Республикабызның Милли музейы язучылар һәм җәмәгатьчелек катнашында шагыйрьне искә алу чаралары узды. 1941 елның декабрендә Фатих Кәрим шушы йорттан Бөек Ватан сугышына китә. Әйләнеп кайтмас өчен китә. Сугыш бетүгә санаулы көннәр калганда гына язучының гомере өзелә. Bütün soğuşunu okopta hem blindajlarda ötkərgən şair birdən-bir Fatih Kərim gene. Onda yazıcılar yok. Hatta ikinci bütün dünya soğuşu vaxtında da her vakit okopta ötkərgən yazıcı çit illerde de yok. Okoplarda, blindajlarda soğuşup, əli sapyor bulup, şundi hizmette bulup da 150 şiir yazar, 9 poema yazar, 2 povest yazar, 1 piyes yazar. Dünya edebiyatında bunday kuruluş yok. Fatih Kerim jirlənən Bagration şəhərində də buldum. Həmin şuna itibar ettim. Bagratiyonski halkının Rus milletinden bulgan kişiler mi, Tatarlar mı, Ukrayınlar mı, kim yine bulmasın, onlar Fatih Kerim'ni bilerler, Fatih Kerim'ni yaratalar. Hem zamanında Fatih Kerim'nin memorial kabir taşların işlettiği için hatta Bagratiyonski halkı her kim özünden ilişkirdi. Аның иҗаты узган гасырның иң мөһим 17нче елгы революциядан алып Ватан сугышы елларының тарихи вакыйгаларын сыйдырган. Сталинның канлы репрессия тегермәненә эләгеп, нахакка гаепләнеп 4 ел буе төрмә сөргеннәрдә коточкыч газаплар чиксә дә, Фатих Кәрим ватанына үпкә сакламый. Бөек Ватан сугышы башлангач та ил азатлыгы өчен көрәшергә җибәрүләрен сорап хатлар яза. Иҗатында өметле киләчәккә ышанып, кешеләргә, илгә, батырлыкка мәдхия җырлый. Тормыш иптәше Кадрия, кызлары Ада белән Ләйләгә карата мәхәббәтен яшерми куен дәфтәрләрендәге юлларга сала. Аларны мин менә тәрҗемә итеп, укып, бөтенесен үзем күргәнем, үзем тотканым бар, аралашканым бар. Фатих Кәримнең күп кенә Koyun defterleri bitinde yazıcılar için küp nerseni silitirgan eyber. Koyun defterleri bizim fondlarda saklana. Hem anın şundi poçirik bile yazılan. O vakitte bitinde garip imlası bulgan. Anını daha da evet bilgen o. Hem kirillitsega köçirilgen şundi motor poçirik bile yazılgan. Bir kaçanda ol mene kina tuttu. Ükke saklap yazgan şükürlerin görmedim ben. Sizin in gacaplendirgen. Senin kızlarına, Ada Paga, Leyla Paga, şunu hatlı, nefis hisler saklap, Kadriye Hanım'ın şu hatlı sağınıp, sağışlı hatları münəbitinisi, barısı da beni titrendirdi şunlar. Фатих Кәримнең туган көне халкыбыз, әдәбиятыбыз өчен горурланып сөйләрлек зур бәйрәм дип башлады чыгышын Фуат Галимуллин. Чарада яшь буын вәкилләре, укучыларның катнашуы аны аеруча шатландырды. Бакчасында госпиталь, карнизләре, шелтәрле, Фазыл бер кызга хат яза. Хаты барып җитәрме? Хатының соңгы юлларын ул җырлар белән тутыра. Без дә берсен җырлап үтик, җырлары ла ни тора. Ал кадим түшләреңә, гел кадим түшләреңә, бал-бал булып, гөлләргә кунып, керәсең түшләремә. Милли музей фондларында шагыйрьнең 300-гә якын музей берәмлеге саклана. Иң кадерләре булып, әлбәттә, аның көндәлекләре тора. Ул 17 көндәлек безгә 1947 елда Ләйлә Фатих тарафыннан тапшырыла. Шулар арасында менә аның 30-40 елларда бу репрессиялар чорына багышланган безнең бүлектә урын алган костюмы урын ала бирде. Экспозициядә тагын бер урында аның инде уникаль экспонатлардан сакланган әйберләрнең арасыннан берсе ул аның шинели.
Фатих Кәримнең иҗаты бүген дә үзенең кыйммәтлеген югалтмый. Яшьләргә патриотик тәрбия бирү турында сүз алып барганда, нәкъ менә кайнар йөрәкле шагыйрь кебек иҗатчыларга таянырга кирәктер. Искә алу чарасына килгән һәм чыгыш ясаган һәрберсенең күңел түрендә Фатих Кәримнең иҗатына зуррак игътибар бирелеп, шигырьләр күбрәк яңгырасын иде дигән теләк калды кебек. Fatih Kerim'in icatın tekşirmesi de tekşirmesi, sıklanması da sıklanması. Onun her tuğan günün, her yılına zor yübili ütkərgən